Ксении Бурмистровой и всей ее команде, всем участникам лаборатории. Ксения Опаның лабораториясында катнашкан сәлкешләр: Илюзия Тухватуллина, Полина Вострокнутова, София Савельева, Саида Замилова, Ангелина Тарасова, Элина Захарова, Матвей Акмаров, Ислам Шайдулов, Марта Дмитриева, Рузаль Гелязов, Александра Коваленко, Аделина Черемихина, Евгения Худова, Элина Арсланова, Ралина Исхакова, Елизавета Кузнецова, Ралина Киямова, Амира Багавиева, Милана Кичайкина, Карим Ахмадулин, Егор Пелагеин, Лев Чубуков, Антон Епаров и Роман Черепанов. И Ксения Бурмистрова. Аплодисменты еще раз. Тагын бер кат алкышлар. Һәм алар турында да хәзер булачак кечкенә видеоролик, ничек алар менә бу перформанска әзерләнделәр. Әйдәгез бергәләп карыйк. Рәхмәт бик зур, спасибо большое. Әйе. Һәм инде күргәнегезчә, бу сәхнәдә басып торалар егетләр, кызлар. Киләсе лаборатория, ул да булса музыка юнәлеше һәм һәм музыка юнәлешенең бер лабораторияның җитәкчесе, ул да булса Тимур абый Милюков. Аңа да алкышлар. Һәм Тимур абый һәм аның командасы, аның сәлкешләре, аларның исемнәрен мин әле әйтеп китәчәкмен. Әйдәгез әле хәзер менә бу лабораторияның нәтиҗәләрен тиздән карап китәбез. Әлбәттә, монда безнең матур гына фотографиялар һәм алар турында да безнең бар видеоролик. Ничек Тимур абый командасы, сәлкешләр әзерләнделәр менә бу чыгышка. Әйдәгез бергәләп карыйк. Афарин. Тимур абыйның лабораториясы инде 2 барлык белгән барлык. Рәхмәт, чыннан да афарин. 2 популяр җырны алдылар, ул да булса Әдрән Диңгез һәм Әмма Гөлсем, һәм инде ничектер яңача караш шул халык музыкасына хәзер безгә тәкъдим итәләр, чөнки аларның фикерләре буенча әлбәттә инде безнең халык музыкасы яши, халык көйләре яши, ләкин алга таба бара, чөнки яңа буын сәлкешләре, егетләре, кызлары шулай алга таба бара. Әйдәгез бергәләп аларның нәтиҗәләрен тыңлыйк. Сез әзерме? Димәк, без башлыйбыз.
Dinges, längere dinges, oi zengare dinges. Kursukları yüzlesiges, oi yüzlesiges. Uzun batırlarına, ullarına. Güreş dertini birgen dinges, birgen ol dinges. Basuğunda zürbəhətnin şatqıları görünsən. Bas eydəmə gülsüm, idənləri bəgülsün. Basuğunda zürbəhətnin şatqıları görünsən. Şulpan halka altamata tangırsımne uyata. Tanatırıbımı gülsüm ayurağın oynata. Bas eyleme gülsüm idenleri begülsün. Basuğunda zürbəhətnin şatqıları görünsün. Bas eydəmə gülsüm idenləri begülsün. Basuğunda zürbəhətnin şatqıları görünsün. Basığı salanlar birgə biyib alırğa. Birgə jırlayıq əli dostlar icad bilər forumda. Bas elimə gülsün, bas elimə gülsün, bas elimə gülsün, bas elimə gülsün. Bas eylə, bas eylə, bas eylə, bas eylə, bas eylə, bas eylə, bas eylə. Bas eylə. Sizin qaynar alqışlar Etno Folk Muzika Лабораториясы һәм аның җитәкчесе Меляков Тимур. Егетләр, кызлар, китмәгез, не уходите со сцены. Давайте мы вам еще раз поаплодируем, барыбызды алкышлап алыйк. Юсупова Самира һәм барлык сәлкечләр безнең модель анынан. Юсупова Самира, Тагирова Альфия, Шайхиева Энҗе, Гараев Булат, Бацунова Полина, Низамова Камиля, Закирова Диана һәм лабораторияның җитәкчесе Тимур Меляков. Әйдәгез әле кайнар алкышлар Etno Folk Muzika Лабораториясы. Кемгә ошады алкышлап алыгыз. Тагын катырак. Алар иң беренче булып сәхнәдә чыгыш ясадылар. Ул әлбәттә бик авыр, иң беренче булып башларга, сәхнәгә чыгырга. Они у нас выступали самые первые. Это всегда непросто. Давайте им еще поаплодируем. Тагын алкышлыйк. Алар безне ишетер. Тимур абый һәм сәлкешләр, афәрин, бик зур рәхмәт сезгә. Biz devam ederiz. İcad Beyler Forum biz indi şulay biləsiniz, şiratlap bizning sahnədə muzika laboratoriyası özünün
эшенең нәтиҗәсен тәкъдим итә. Хәзер инде без бер бию сезнең белән бергә карарбыз. Һәм инде киләсе бию ул да булса Саида апа Минубаеваның лабораториясе. Алар әзерләделәр безгә чыгыш, егетләр, кызлар. Аларның исемнәрен әлбәттә без әйтеп китәрбез. Һәм инде безнең лабораторияның чыгышның исеме ул да булса Койтаваз. Койтаваз дигән шундый бию перформанс дип әйтер идем мин аны, без аны карап китәрбез. Һәм инде әйдәгез башлар алдыннан әлбәттә без бергәләп шул әзерләнү моментларын, әзерләнү мизгелләрен дә карап китик. Димәк, игътибар экранга карыйбыз. Афарин, афарин. Димәк, без сезнең белән әйткәнемчә хәзер Саида Минубаеваның төркеме командасы лабораториясын карап китәбез һәм шулай ук аның белән бер командада аның ярдәмчесе Миләүшә Ризванова һәм шулай ук монда жанлы музыка булачак һәм жанлы музыка өчен җаваплы Айдар Абдрахимов. Әйдәгез әле аларны да алкышлыйк. Һәм инде бергәләп бу биюне, бу перформансны карап китик. Башлыйбыз.
Кеше, әдәпле кеше. Мин бәхетле һәм көчле бала. Мин гүзәл, инсаф татар кызы. Мин иҗатлы бала. Мин максатчан бала. Мин тырыш. Мин уңышлы һәм сәләтле бала. Мин көрәшер. Мин искиткеч ямьле татарка. Мин солнце. Мин шәшәр. Мин биюче кыз. Мин дәртле биюче. Мин акыллы бала. Я Ислам. Мой отец Марат. Отец Марата Фарид. Отец Фарида Фаат. А дальше я не знаю. Мин Firuze. Benim eniyimnin ismi Firaya. Firaya'nın elçisi Zahir. Zahir'nin elçisi Şehrimardan. Ondansın. Min bil. Я Галина. Моя мама зовут Регина. Отца Регины зовут Нияз. Отца Нияза зовут Фарид. А дальше я не знаю. Я Альбина. Мою маму зовут Эльвира. Мама Эльвиры Ресида. Мама Ресиды Зубике. А дальше я не знаю. Benim ismim Konstantin. Eninin ismi Landım. Landım'ın etisinin ismi Valerik. Valerik'in etisinin ismi Uzbek. Onları min bilmem. Benim ismim Sümbül. Etiğimin ismi İlduz. İlduz'un enisi Güzeliye. Güzeliye'nin enisi Mirza. Onları min bilmem. Min Aydar. Benim annemnin ismi Elvira. Elvira'nın әтisi İbrahim. İbrahim'nin әтisi Kerem. Kerem'nin әтisi Əbülkerem. Onları min bilmeyim. Min Adela. Benim eniyim Alsu. Alsu'nun etisi Mulla Gali. Mulla Gali'nin etisi Kerem. Kerem'nin etisi Mulla Gazi. Onları min bilmem. Benim ismim Azali. Benim etiyim Rüstem. Rüstem'nin etisi Mücib. Mücib'nin etisi Nurullah. Nurullah'ın etisi Zarif. Zarif'nin etisi Garip. Onları min bilmem. Min Radmila. Benim eni Rezile. Rezile'nin etisi Nuriye. Nuriye'nin etisi Rezihe. Rezihe'nin etisi Nebiullah. Nebiullah'ın etisi Selim Gerey. Onları min bilmem. Min Rinal, benim etim Linar. Linar'ın etisi Haydar. Haydar'ın etisi Mirzanur. Mirzanur'un etisi Mullayar. Mullayar'ın etisi Fahri. Onları min bilmem. Benim ismim Almaz. Benim etinin ismi İrek. Etinin etisinin ismi Ramil. Ramil'in etisi İsmail. Onları min bilmem. Min Azali. Benim eniyim Oliye. Oliye'nin enisi Necibe. Necibe'nin etisi Züfer. Züfer'in etisi Gayse. Gayse'nin etisi Garifullah. Garifullah'ın etisi İbrahim. Onları min bilmem. Benim ismim Ralina. Etiğimin ismi Marcel. Marcel'in etisi Rasih. Rasih'in ismi etisi Mecid. Mecid'in etisi Şakircan. Şakircan'ın etisi Zakircan. Zakircan'ın etisi Ferit. Ferit'in etisi Ömer. Onları min bilmem. Benim ismim Enci. Etiğimin ismi Ruşan. Ruşan'ın etisi İsmail. İsmail'in etisi Devlet. Devlet'in etisi Tajuddin. Tajuddin'in etisi Şemseddin. Şemseddin'in etisi Sağındık. Sağındık'ın etisi Musa. Musa'nın etisi Bay Muhammed. Onları min bilmem. Min Sümbül. Benim etiyim Albert. Albert'nin etisi Rif. Rif'nin etisi Timirgali. Timirgali'nin etisi Ahmetgali. Ahmetgali'nin etisi Abdülhabir. Abdülhabir'nin etisi Abdülhakim. Abdülhabir'nin etisi Abdüllatif. Abdüllatif'nin etisi Kılşan. Kılşan'ın etisi Arslan. Arslan'ın etisi Yoldaş. Onları min bilmem.
Сезнең алкышлар. Тагын бер иҗади лабораторияның бию юнәлешенең лабораторияның нәтиҗәсен карадык. Егетләр, кызлар, ярыймы сезне тагын бер кат чакырга монда? Можно вас еще раз пригласить сюда? Һәм инде әлбәттә лабораторияның җитәкчесе Саида Минубаева. Чыгыгыз әле монда зинһар өчен. Аның ярдәмчесе Миләүшә Ризванова. Музыкант Айдар Абдрахимов. Аерым алкышлар, Айдар. Просто браво, браво сиңа. Һәм лабораторияның катнашучылары Азалия Хайруллина, Ралина Мингазова, Алмаз Яхин, Альвина Хисматуллина, Константин Ефримов, Аделя Сагдиева, Ралина Шаяхметова, Радмила Гайнуддинова, Сөмбел Ибрагимова, Нжи Давлетова, Риналь Мулаяров, Ислам Ибатуллин, Айдар Кутлыев, Сөмбел Галиева, Азалия Гарипова һәм Фирүзә Хабирова. Сезнең алкышлар. Искиткеч булды. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Афәрин. Һәм инде исегезгә төшерә, менә бу перформансның, бу постановканың исеме Кайтаваз булды. Сезгә ошадымы? Кемгә ошады? Кул чабып алыгыз тагын бер кат. Чыннан да искиткеч булды бу перформанс, миңа бик ошады һәм киләсе чыгышта сезгә ошар дип уйлыйм. Хәзер әйткәнемчә без чиратлап барабыз, менә бию юнәлешенең чыгышын карадык һәм инде алга таба бу сәхнәгә чыгалар егетләр, кызлар. Алар инде музыка юнәлешендә катнаштылар һәм аларның лабораторияның җитәкчеләре, ул да булса Никита Савельев һәм Дмитрий Балакин. Алар инде икенче ел рәттән безнең белән, уже второй год вместе с нами, руководители этой лаборатории. И я думаю, что те, кто были в том году, уже знают этот жанр киномузыка. Кто не знает, я думаю, что сейчас познакомится. Хәзер безнең киномузыка дигән жанр булачак. Безнең экраннарда булачак мультипликационный фильм. Аның исеме Ремора, режиссер Анна Булахова. В ГИК университетының выпускницасы. Выпускница в ГИК, курс Натальи Борисовны Добижа. Можно будет наслаждаться и мультиком, и, собственно говоря, тем, как здесь будут ребята выступать. Һәм инде сәлкешләрнең, егетләрнең, кызларның чыгышлары белән без ләззәтләнә алабыз. Һәм иң мөһим әйбер, бу композицияны алар үзләре иҗат иттеләр. Әйдәгез әле алкышлап алыйк шул фактка. Һәм инде әлбәттә безнең башлар алдыннан без бергәләп экраннарга игътибарны юнәлтик һәм менә бу лабораторияның әзерләнгән мизгелләрне карап китик. Игътибар экранга. Хәзер чыгышны каршы алабыз.
vaqt yetgan Asla quyosh solar bizga Umring osida Umrimizda Asla quyosh solar bizga Umring osida Сезнең кайнар алкышлар, сәл кешеләребезгә. И можно вас тоже попросить, Никита, Дмитрий, тоже присоединиться, выйти на сцену, чтобы руководители лаборатории тоже увидели, поприветствовали. Алкышлар сезгә, бу лабораторияның катнашучылары: Хусаинова Зульфия, Шамсудинова Эмилия, Камалова Самира, Юнусова Малика, Залилиддинова Дина, Панков Илья, Шамгунов Алмаз и руководители лаборатории Никита Савельев и Дмитрий Балакин. Ваши аплодисменты, сезнең алкышлар, искиткеч. Рәхмәт сезгә. Большое вам спасибо. Алкышлар! Ну ничек сезгә ошадымы? Киномузыка! Ошады. Миңа бик ошый бу кичә, чыннан да барлык шул иҗат җимешләре шундый төрле алар һәм киләсе безнең биюбез ул шулай башка биюләрдән бик аерыла һәм ул лабораторияның җитәкчесе Регина Ланвин һәм аның ярдәмчеләре Хамитов Инсаф, Хасанова Камила, Минсафина Аделина һәм Комарова Лиана. Вот сез аларны экраннарда күрә аласыз. Алар да безгә шундый шәп бер шундый драйвовый бию әзерләделәр. Һәм инде әйдәгез башлар алдыннан гадәттәгечә без сезнең белән игътибарны экранга юнәлтик һәм видеоролик карап китик, ничек менә бу лаборатория үзенең чыгышына әзерләнде. Игътибар экранга. Хәзер инде әйдәгез бергәләп, рәхәтләнеп, киләсе чыгышны карыйк. Төшкәннән артык төшмәс. Инде каргыш төшәрлек җирдә калмаганды. Синең белән кешеләрчә аңлашып булмас ахры. Яхшылап әйтеп карадык, булмады. Инәлеп карадык. Моның кадәр кеше рәнҗетү. Моның кадәр
Чыннан да Фәрин тагын бер кат кайнар алкышлар Регина Ланвинның лабораториясы һәм катнашучылар әйдәгез тагын бер кат безне чакырабыз. Монда Аделия Князева, Анастасия Уткина, Альфина Ахмедзянова, Зарина Ибатуллина, Анастасия Хафизова, Камила Муланурова, Рустам Хисамуддинов, Ралина Мухаммеддинова, Ольга Макеева, Полина Редько, Глендам Сиддикова, Артем Епишов, Элина Вараксина, Шавкат Тимиров, Рената Сабитова, жетекчиләре Регина Ланвин һәм ярдәмчеләр Хамитов Инсаф, Хасанова Камила, Минсафина Аделина һәм Комарова Лиана. Сезнең алкышлар! Искиткеч. Һәр вакыттагыча сорау сезгә ошадымы? Безнең кичә без кызганнан кыза бара, без алга таба барабыз. Без инде сезнең белән барлык бию юнәлешенең барлык 3 чыгышларын да күрдек, карадык. Аллага шөкер, һәм инде алга таба барабыз һәм киләсе юнәлеш ул безнең музыка юнәлеше. Шулай ук музыка юнәлешендәге безнең соңгы 3нче чыгышыбыз булачак. Һәм инде бу лабораторияның җитәкчесе, шулай ук Сәләтнең якын дусты Сергей абый Костюжов. Аны Сәләттә күбесе белә, ул бу лабораторияны җитәкләде һәм инде аның сәркешләре монда биредә сәхнәдә әзерләнәләр чыгыш ясарга. Һәм беләсезме, безнең тагын шундый аның лабораторияның исеме электронная музыка лабораториясе дип аталды, ләкин ул әйтте безнең шундый бик ироничный лаборатория килеп чыкты, бернинде электрон тавышлар безнең нәтиҗәдә булмаячак дип әйтте. Һәм инде шуны әйтергә кирәк, безнең шундый тагын бер традиция дип әйтсәк тә була бар. Без инде һәр ел менә бер музыка лабораториясе нинди дә булса Сәләтнең җырына ремикс, ремейк, ниндер стилизация ясый. Кем хәтерли, теге елны Айрат абый Нуркаев сәлкешләр белән нинди җырга стилизация ясады, кем хәтерли? Сәләтнең гимнына, әйе. Бу елны без инде Хәерле көн Сәләт аланы дигән җырны алдык та, һәм егетләр, кызлар, алар ул җырны хәзер сезгә үзенчә тәкъдим итәләр, алар бу җырны үзенчә эшкәрттеләр. Һәм инде гадәттәгечә әйдәгез сезнең белән хәзер игътибарны юнәлтик экраннарга һәм әзерләнү мизгелләрен карап китик. Игътибар экранга. Мы вместе с этой командой будем переосмысливать еще одну сәләтовскую песню «Хәерле көн Сәләт аланы». Песня, с которой каждый день начинается, песня, которая важна, потому что она настраивает. Мы должны эту песню перезапустить с нуля, переосмыслить, сделать эту песню так, чтобы нам самим было здорово, это было свежо, ярко, ну и, конечно, чтобы ребята научились чему-то новому. Димәк, алкышлар каршы алыгыз сәхнәдә Сергей абый Костюжовның лабораториясе һәм Хәерле көн Сәләт аланы җырына яңача караш. Киттек.
аланы. Хәерле көн, хәерле көн, хәерле көн, сәләт аланы. Хәерле көн, хәерле көн. Эй, сәләт! Дуслар, хәерле кич! Безгә килегез, безнең танцуйте, пойте вместе с нами. Подходите прямо к краю сцены. ижад билер форум ахырына якынлашты. Сез инде мондагы булган лабораторияларның ижад җимешләрен карадыгыз. Монда җырларны яңарттылар, ниндидер инде перформанслар күрсәттеләр. Гомумән чын ижад кайнады биләрдә. Бик зур рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен, җанлы сәләтне караганыгыз өчен. Инде кичәгенә без студиядан чыгыш үзебезнең чыгарылышны тәкъдим иттек сезгә. Бүген инде кыр уртасыннан сезгә концерт күрсәттек. Ошагандыр дип ышанып калабыз. Реакцияларыгызны комментарийда, лайклар формасында куегыз. Җанлы сәләт белән булыгыз. Без сәләтне күрсәтәбез һәм киләсе очрашу безнең инде карьера технологиялар биләр форумында булачак. Җанлы сәләт, без сәләтне күрсәтәбез. Рәхмәт.